Республикада изге Рамазан шәриф айы дәвам итә. Узган атнада Казан Экспо халыкара күргәзмәләр үзәгендә 12-нче республика күләм ифтар узды. Бу елдан башлап республика ифтары федераль статуска ия. Чарада катнашучыларга Россиядә гаилә елына багышланган мәдәни программа да тәкъдим ителде. Масштаблы чарадан безнең киләсе язма. Кыяш байыды. Ураза тотучылар өчен авыз ачар вакыт җитте. 13 сәгатькә якын вакыт дәвамында мөселманнар судан һәм ризыктан тыелып торалар. Ифтар башланганчы дога кылып намаз укырга кирәк. Уразаның мәгънәсе ашау-эчүдән тыелуда гына түгел, асылы рухи чистарынуда. Безнең бәйрәмебез бар. Ифтарларыбыз ул бәйрәм. Казанда гына 40 мәчеттә көндә ифтарлар бар. Аллаһка шөкер. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям әйтә: "Мен сама Рамадан, кем Рамазан айында уразада булса, ураза тотса, иманын ва ихтисабан, иман белән бергә Раббыбызның мәрхәмәтенә өмид иткән хәлдә уразада булса, гуфира лаху ма тaqaddama min замби, аның барча гөнаһлары гафу ителер. Раббыбыз уразаларыбызны кабул итсен, гөнаһларыбызны гафу итсен. Һәм иншалла гаит көнендә чипчиста яңа тугандай балалар сыман очрашырга насыйп әйләсен барыбызга. Республика ифтары Казан Экспода үтә. Быел халыкны алдан ук килергә куштылар. Бу куркынычсызлык чаралары белән бәйле. Кунаклар монда көндезге сәгать 3-тә килә башладылар. Бу вакытта файда хәләл ярминкә оештырылган иде. Һәр кеше үз гаиләсе белән килергә тиеш. Балалар кичкенәдән шундый зур күләмдә бәйрәмләр күргәч, ифтарны зурлый һәм шулай ук башка бәйрәмләр шикелле шундый ифтарларда да зур күрә һәм аларны онытмый, киләчәктә дә үз буыннарында, үз балаларына дөрес итеп, күрсәтеп, юлны дәвам итәләр. Соңгы елларда бик тә ураза тотырга яшьләр килә, яшь балалар. Менә минем әлеге вакытта каникул бара. Минем үземнең шәхсән внучкам килде, 3 көн менә минем белән бергә ураза тотты. Бик зур рәхмәт әйтәсе килә рәисебезгә һәм дә үзебезнең Татарстанга. Республика ифтарының мөһим өлеше хәйриячелек. Мөселманнар Рамазанга изге эшләрнең савабы 700 тапкыр арта дип ышана. Шуңа да алар бу изге айда күбрәк игелекле эшләр башкарып калырга тырыша. Әйтеп бетерерлек түгел фикерләребезне, үзебезнең менә шул тикле шатланып, үзебезнең татар милләтебез, мөселман динебез шулай үсеп килешенә без бик нык шатланабыз. Илләребезгә тынычлык, күкләребез аяз булсын. Бу бәйрәмнәр гел зурайып барсын, зур күләмдә булсын. Телебез саклансын. Быел ураза апрельнең 1-нче 10 көнлегендә тәмамланачак. Ураза гаете бәйрәме 10 апрельдә булачак. Республикада бу ял көне. Иратлар бәйрәм иртәсен мәчетләрдә дога белән каршы алачак. Бу көнне бай истәлләр әзерләү, кунакларны сыйлау, шатлану һәм күңел ачу гадәти хәл. Фәннур Хәсәнов, Әмир Мамин, Татарстан яңалыклары.